Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Тәкъдиргә иман тапшыруын дәвам итәбез һәм бүген без сезнең белән вакыт һәм мәңгелек турында сөйләшеп үтәрбез. Кешеләрнең вакыт белән мәңгелек билгеләмәләрне бутаулары еш кына тәкъдирнең асылын ялгыш кабул итүгә һәм дөрес аңламауга китерә. Алар бу төшенчәләр арасындагы аерманы күрмиләр яки аңлап бетермиләр. Нәрсә соң ул вакыт һәм мәңгелек? Кешеләргә нәрсә турында булса да, гадәти күзаллаулар ярдәмендә фикер йөртү хас әйбер. Сүз нәрсә турында гына бармасын, кеше үзенә билгеле булган күзаллаулар белән тиңләшергә омтыла. Һәм аның асылына үзенең эталоннары, үзенең үрнәкләре ярдәмендә төшенергә тырыша. Белгәнебезчә, кеше яшәешенең табигате вакыт һәм урын төшенчәләре белән тыгыз бәйләнгән. Шуңа күрә сүз мәңгелек турында барганда, кеше аңа да үзенең вакыт турындагы күзаллаулары белән төшенергә омтыла. Ягъни дөрес булмаган хисап башлангыч ноктасын мәңгелек дип исәпли. Дөнья яратылганнан бирле андагы барлык булган, хәзерге вакытта барган һәм булачак вакыйгалардан башлангыч ноктаны ала торган вакыт бу абстракт төшенчә. Вакыт үткән, хәзерге яки киләчәктә булырга мөмкин. Шулай ук секундлар, минутлар, көннәр, атналар, айлар, еллар, гасырлар һәм башкалар кебек үлчәү кисемтәләренә дә ия. Әмма вакыт төшенчәсенең бар кылганнар өчен генә кулланылуын, Аллаһы Тәгаләгә берничек тә кагылышы булмавын безгә һәрберебезгә аңларга кирәк. Вакыт шиксезлеккә хәрәкәт итә торган мәңгелекнең башлангыч ноктасы булып тормый. Вакыт ул бу дөнья өчен барлыкка китерелгән мәхлук. Мәңгелек төшенчәсе өчен үткәннәр, хәзерге һәм киләчәк кебек шартлы шикләүләр кулланылмый. Аллаһы Тәгаләгә хас булган мәңгелек һәм аның яратылганнарына хас булган вакыт аермасын күрсәтергә тырышып карыйк. Әйдәгез, күз алдына китерик берәр төрле туры сызык. Яки ул парта булсын һәм аның бер кырыен алыйк. Уртада бер нокта. Ул хәзерге заман. Ягъни без сезнең белән хәзер булган вакыт. Кырыйда сул якта дип алыйк, тагын бер нокта билгелик. Яки инде, мәсәлән, партаның сул яктагы кырыен. Һәм ул үткән вакытны билгеләячәк. Дөнья яратылганнан алып хәзерге вакытка кадәр булган бөтен нәрсә менә шушы ике нокта арасында урнаша. Үзәк ноктадан уңдарак урнашкан бөтен нәрсә ул киләчәк. Шул исәптән ахыр заманда. Ягъни хәзерге мизгелдән башлап ул алдагы буыннарның, балаларыбызның, оныкларыбызның, оныкчакларыбызның һәм башкаларның тормышын символлаштырып, кыямәт көненә кадәр алга омтыла. Менә бу як. Һәм инде әлбәттә, кыямәт көнендә без барыбыз да яңадан терелеп, җыелып, үзебез лаек булганнарны алачакбыз. Хәзер Аллаһы Тәгаләнең бер үзенчәлеге булган мәңгелекнең нәрсә икәнен аңларга тырышып карыйк. Кешеләрнең тәкъдирнең асылын дөрес кабул итмәүләре мәңгелек төшенчәсен дөрес аңламаудан гыйбарәт. Менә бу төп проблемада булып тора. Мәңгелекне безнең өчен гадәти булган күзаллаулардан карарга ярамый. Мәңгелекне үткәннең башлангыч ноктасы алдына кую шулай ук дөрес түгел. Чөнки аның башлангыч ноктасы юк. Һәм безнең өчен гадәти булган кысалардан тыш яши. Мәңгелек башы да, ахыры да булмаган шиксезлек ул. Үткән, киләчәк һәм хәзер, башы һәм ахыры төшенчәләре Аллаһы Тәгаләнең үзенә түгел, бары тик аның тарафыннан яратылганнарга, ягъни безгә генә хас. Бүгенгә менә шулар. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.